Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачылар. Мин үземнең яңа туган сабыйыма, кызыма карыйм да һәм фәлсәфи уйларга биреләм. Бу дөньяга балалар бөтенесе дә бер төрле киләләр. Кешеләр бер төрле киләләр. Саф, ак һәм ниндидер сәбәпләр белән әллә дөньяның кушу буенча, әллә инде Аллаһ Тәгалә язган әнә шул гамәл китабындагыча язмышлар төрле була. Бер генә әтияни дә үз баласына бәхетсез язмыш теләмидер. Ләкин ни сәбәпле соң язмышлар әнә шундый төрле? Бу сораулар белән мин һәр вакыт кунакларыма мөрәҗәгать итәм. Һәм шушы мәңгелек сорауны да бүген үзебезнең кунагыбызга бирергә дигән уйлар белән килдем. Бүген безнең кунагыбыз Казан Федераль университеты профессоры, декан Резидә ханым Мөхәммәтшина. Исәнмесез, Резидә ханым? Мин дә сезнең бөтен регалияларыгызны саный башласам, якыза тапшыруны ярсы үтеп китәчәк. Ләкин әңгәмә барышында без инде һәрбер тормыш баскычларына тукталып үтәрбез әле. Инде тапшыруны башлаганда шундый сорау белән башладым. Чыннан да, нишләп кешеләрнең язмышлар төрле икән? Кешеләр бөтенесе дә бер төрле булып дөньяга киләләр. Без бит уйламыйбыз, нигә йолдызлар төрле. Һәрбер йолдызның үзенең төсе бар, үзенең формасы бар. Менә Ходай шулай яраткан йолдызларны, кешеләрне дә төрле итеп яраткан, язмышлары да төрле. Мин үзем бик ошанам язмышка. Әбием, дәванием геләйтә иде, кеше тугач инде аның язмыш китабы языла дип. Башлап, ахырга биткә хәтле. Мин шул фаталист кеше дип үземне саныйм. Мин ошанам язмышка, ошанам. Менә баланың язмышы нинди гаиләдә туганнан да билгеләнә бит әле ул. Әти-әнисе кем булудан да бил. Ягъни әйтәсем килә, кеше язмышы кешеләрдән дә тора дип әйтәсем килә. Әллә ул кешеләрне Аллаһ Тәгалә җибәрәме аларга? Дөрес, менә мин үземне шул бәхетле булып саныйм үземне. Мин гаиләдә бердән бер кыз булып үстем. Бөтен игътибар, бөтен иркә сезгә эләккән инде. Әниемә кызганычка каршы икенче баласын табырга табиблар рекомендация бирмәделәр. Аның тумыштан йөрәк авыруы иде. Шуңа күрә мин бер генә бала булып үстем. Бәлки шуңадыр инде шул бер генә бала, бер генә чәчәк булганга миңа бик күп кояш булды, бик күп мәхәббәт булды, бик күп ихтирам булды. Әнием профессиясе буенча финансист иде, инженер-экономист, но шуңа карамастан ул шул хәтле әдәбиятны сиде, театрны сиде. Безнең гаиләдә төрле журналлар килә иде почта буенча. Азат хатын, Казан утлары, шул хәтле рус телендә дә журналлар килә иде. Без әни белән бик күп укый идек. Искиткеч күп укый идек. Театрларга йөри идек. Әтием минем заводта рабочий булып эшләде. Бригадир, ул шул хәтле алтын куллы кеше иде, бик бала җанлы кеше иде. Хәтта менә хәзер туганнарым искә төшерә. Резидә, әтиең сине 5 яшенә хәтле кулында күтәреп җирде бит дип. Уйлап кара әле, 5 яшенә хәтле. Инде зур бала. 5 яшьлек бала. Менә шул хәтле зур йөрәкле кеше булды ул. Хәтта әнием бик иртә китте бу дөньядан, 54 яшендә. Әтиемнең әле шундый шагы иде, әле тагын яңа гаилә башларга мөмкин була иде. Аннан соң бик күп ханымлар сүз куштылар, апалар килде, әйдәгез әтиеңне димлик, таныштырыйк. Мин әйтәм, мин каршы түгел. Әти бәхетле булса, мин дә бәхетле. Әти шул вакытта миңа без сөйләшкән идек инде аның белән, әйтәм. Әти менә шулай сине бик ошаталар. Ул шул вакытта менә шундый бер сүз әйтте. Кызым, башка ханымның күңелен күргәнче, үз балаларымның күңелен күрәм, диде. Минем балаларым мәктәптә укыганда, ул аларны каршы ала иде, зата иде, балалар кайта иде, кайнар ризык. Нишәп минем балаларым, анакларым салкын игә, салкын ризыкка кайтырга тиешләр. Мин шул хәтле гаилә белән яшисем килә, диде. Шул хәтле менә матур, шибәр ир, 54 яшендә хатыны китте, ул соңгы минутында хәтле безнең гаиләдә яшәде.
Әти булмаса, мин бәлки кандидат диссертациясында, докторский диссертациясында яклый алмас идем. Шушы профессор югарыларына менә алмас идем. Әлбәттә, әлбәттә, ул бит барбер балалар үзләренә игътибар таләп итәләр, гаилә үзенә игътибар таләп итә. Дөрес. Ул нишләр аркылы төшү түгел, ләкин бу табигатьнең кануннары. Әгәр дә инде чыннан да өйдә менә шундый зур ярдәмчең бар икән, әле ират бит әле гадәттә без ияләшкән әбиләр менә, әниләр ярдәм итә. Әйе, әмине менә мин сөйлим әти турында. Әти бит инде безнең чын татар, аның тамырлары Арча районыннан, Штырә авылыннан. Сине кем иретте тегергә, бәйләргә? Кызлар җавап бирәләр, әни, дәвани. Мин әйтәм, мине әти иретте. Әти иретте тегергә, әти иретте бәйләргә. Әти безнең гомер буе эш-пошмаклар пешерә иде, зур бәлешләр пешерә иде. Ул әйтә иде, чын егеткә 40 һөнәр дә әз дип. Шушындай эшләрне башкаручы ирләргә чүпрәк баш дип карыйлар. Гафу итегез, мин сезне әтигез атап әйтмим. Безнең халыкта шундый стереотип фикер бар. Әгәр дә ират ашарга пешерә икән, яисә шунда өйдә балаларын карый икән, ай хатынның каблук астына кереп беткән, үкчәсе астына кереп беткән дип әйтәр. Икенче яктан караганда, ул бит инде бу ничек әйтим, андай закон юк бит, менә бу иратныкы, хатын-кызныкы. Менә сез бу әйбергә ничек карыйсыз? Менә бу иратны кимсетәме, яисә киресенчә? Юк, ул кимсетми, ул иратны югарыга менгезә. Менә әйтәләр бит инде, талантлы кеше дип. Талантлы кеше ул бөтен яктан да талантлы. Менә минем әтием Фаил әфәнде ул бөтен яктан да талантлы кеше булды. Ул ирләр эшендә белә иде. Ул йорт салып чыкты. Ул шул хәтле дәрәҗәле эштә эшли иде. Гаиләнең терәге иде. Бакчаларны гөрләтеп чәчәкләр үстерә иде. Әнием минем менә шундый ханым иде. Кызык инде аның сөйләргә. Ул даже белми иде бакчада нәрсә үскәнен. Хәтерлим, менә табанга әти җиләкләр җыеп килә, керә, җуып. Әни әйтә иде, "Аба Фаил безнең кызыл карлыганы үсәмени бакчада" дип. Бу чәчәкләр үсәмени дип. Аннан соң әтием бик яратты гөлләр. Безнең бакчада да гөлләр күп иде, тәрәзә төбендә дә гөлләр күп иде. Аның иң яраткан гөле яран гөле. Ак яран, кызыл яран, шәмәхә яран, ал яран, шат яран иде безнең тәрәзә төпләребез үскән йортта. Әлбәттә, менә чыннан да иратларга менә бу урында тагын бер кат ассызыклап әйтәсе килә. Ул бит менә күрәсең, без Резидә ханым, әлбәттә бу мөмкин дә инде ул шәхес буларак формалашкан ханым, ләкин ничек бала буларак яратып сөйли. Әгәр дә әти кеше шундый игътибар һәм мәхәббәт күрсәтә икән балага, ул бит менә балада, гаиләгә, балага ничек уңай тәэсир итә. Менә шул ягында уйларга кирәк. Күбрәк кешеләр минлек белән ерак, борынычыннан ерак күрмиләр дип әйтәсе килә. Әлбәттә, ул хатынга да бик зур ярдәм. Ул чыннан да ул тәрбия мәсьәләдә бик зур роль уйный. Миңа калса, моны тәрбияләгән вакытта малай үстерүче әниләр дә, менә мин үземә дә күңелемә салып утырам, белергә тиешләр. Белергә тиеш. Бөтен эшендә ират белеп үсәргә тиеш. Белергә тиеш. Менә үзегезнең бала чагыгызга килгәндә, сез бит менә гаиләдә бер бала булганда, ул күбрәк иркә булып үсә, теге артык ничек әйтим инде, ялкаурак та булырга мөмкин дигән фикерләр дә бар. Менә сез киресенчә шундый зур дәрәҗәләргә ирешкәнсез. Димәк, бу шулай да тәрбиядән килә бит, яисә геннардан килә моны шушындый хезмәт сөйшәнлек, яисә мин әйтәсем килә, сез бит иркә генә булып, бер эш килмәгән булып үсмәгәнсез. Юк, ул заманада иркә булып булмый иде. Ул совет заманнарында эшләтеп үстерделәр. Мин бит үстем Төньяк бистәсендә, Северный поселок дип атала. Без үз йортыбыз белән яшәдек. Шуңа күрә бакча эшләре, аннан соң без үй салдык. Әтинең бит инде булышырга малае юк иде, улы юк иде. Шуңа күрә мин раствор ясый беләм, кирпич сала беләм, фундаментны да әти белән бергә казый идек. Мин бик рәхмәтле шул эшләрне белгәнгә. Кыз тәрбиясен дә алдым, малай тәрбиясен дә алдым. Шушы балачакта алган шушы тәрбияви моментларны дип әйтик, үзегез тормышта файдалана идегезме? Халык тәрбиясе дип әйтик, методикасы бар. Әлбәттә, бер профессиональ тәрбиясе. Кайсына күбрәк өстенлек бирәсез? Халык тәрбиясенең гизе кашы ул хезмәт. Хезмәтсез бер нәрсәгә дә, бер дәрәҗәгә дә менеп булмый. Мин бик күп укыдым. Мәскәүләрдә диссертациялар якладым. Шул хәтле авыр иде. Кайсы вакытта артка чигенәсе килә иде. Хезмәт бит инде ул. Әйе. Ләкин һаман менә гаиләдә булган тәрбияне искә төшердем, әтиемнең, әниемнең сүзләрен искә төшердем. Хезмәтсез бер нәрсә дә булмый бу дөньяда.
Урыслар әйтмешле, без труда не выловишь и рыбку из пруда. Шуңа күрә мин аны балаларымны тәрбияләгәндә дә шуны гел аларга әйтә идем. Хезмәтсез бу дөньяда бер нәрсә булмый. Башта эшләргә кирәк, бик күп эшләргә кирәк. Аннары соңна аның җимеше була. Алмагачны үстерергә кирәк, су сибергә кирәк. Аннары соңна алмалары була. Әлбәттә, менә сезнең кызыгыз, мин дә Альбинаны бик якыннан беләм бит инде шул. Безнең Яңа Гасыр телеканалында, мәдәният дөньясында да алып баручы булып эшләде. Бүгенге көндә инде бөтен Татарстанга гына түгел, Россия күләмендә билгеле Бала Сити Кембридж мәктәбе аның җитәкчесе, моны оештыру хезмәт нәтиҗәсе, тәрбия нәтиҗәсе. Ул Альбина безнең 12 яшеннән телевидениедә эшли башлады. Тамчы программасында ул бик зур хезмәт иде. Мәктәпкә дә йөрергә кирәк, телевидениегә дә йөрергә кирәк, монтаж да ясарга кирәк. Аннары соң алар чыгалар иде җыен районнарга, авылларга. Арып кайта иде, ләкин күзләре шул хәтле бәхетле иде. Мин һәр вакыт әйтәм, телевидение тормышы, ул менә экрандагы рәсем, ул айсбергның башыгына, айсбергның төп нигезе, ул мәйтәм күренми. Телевидение эше бик авыр хезмәт бит әлбәттә. Мин аны беләм инде. Син дә әлбәттә икенче темага кирип киттек. Балачак дигәннән шушы чакка әйләнеп кайтыйк әле. Менә сез әйтегез, совет чоры балачагы дип әйтәсез. Менә бүгенге. Сез ничек уйлыйсыз? Кайсы чор балалар барыбер менә бәхетлерәк дип әйтим, мөмкинлекләр зуррак? Совет чоры без инде хәзер аны шундый сагынып сөйлибез. Шырмул, әллә инде ул шул яшьлекне сагынуымы, ничек уйлыйсыз? Сез дөрес әйтәсездер. Барысы бергәдер инде ул. Чор да сагыну, яшьлекне дә сагыну. Без җыелышсак, гел шуны сөйләшәбез инде. Менә безнең шулай иде, шундый мәктәп инде. Без шул хәтле дуслар идек. Без пионер, комсомол идек. Хәзер бит инде бер нәрсә дә юк. Без ничектер шундый ышана идек бөтен нәрсәгә, сораулар күп бирми идек укытучыларга. Бүгенге балалар, замана балалары, алар 1000 сорау бирәләр. 1000 сорау. Хәзер алар шул хәтле фәнне әйбәт беләләр. Менә мин анаклардан карыйм, искиткеч алар фәнне китап буенча гына укымыйлар. Безнең бит шул китап кына иде инде, дәфтәр генә иде. Аларның хәзер шундый күп электрон ресурслары, аларның әллә инде пробиркалар, опытлар. Безгә әйтәләр иде бит, бу начар, бу әйбәт. Маяковский буенча, что такое хорошо, что такое плохо. Бүген алай гына әйтеп булмый балаларга. Ул сыры ник өчен әйбәт, ник өчен начар. Син аны аңлатырга тиеш. Ул бик асат түгел. Әлбәттә. Эфирда язмыш тапшыру бүген безнең кунагыбыз профессор, декан Казан федераль университетыннан килгән кунагыбыз Резида ханым Мөхәммәтшина. Резида ханым, менә шушы әнигез инженер юнәлешендә, әтигез заводта, менә педагогика юлын сайлау нәрсәдән башланды? Әнием инженер, экономист булса да, ул табигате буенча чын педагог иде. Аңар бөтен кеше килә иде, ниндидер фикер сорарга, сораулары белән, гаиләдә ниндидер проблемалар, гел әни янына киләләр иде. Психолог, педагог иде ул. Хәтта әнием әйтә иде, финансово-экономический институтны сайлаган ул. Педагогическийга барасы калган иде дип. Аннары соң миңа, мин үземне бик бәхетле дип саныйм, миңа шул хәтле зур шәхесләр тормышымда очрады. Беренче шәхес ул минем рус теле һәм рус әдәбияты укытучысы Рима Михайловна. Ул шул хәтле кишле укытучы иде. Аның дәресеннән канатланып чыга идем мин. Шуңа күрә мин сайладым Казан педагогия институтының рус теле һәм рус әдәбияты отделениесын. Минем Рима Михайловна шикелле рус теле һәм рус әдәбияты укытучысы буласы ким билде. Шул юнәлеш. Бара инде профессионал мөмкинлекләрне үстерү, инде ул инде менә Мәскәүләргә барып уку, ул үзеннән үзе китми, инде бу белемне камилләштерү максатында. Институтны бетергәч мин Казан педагогия коллегиятендә эшләдем. Аннары соң кафедрада урын бушагач, мине кафедрага чакырдылар. Әнием миңа гел әйтә иде, кызым үсергә кирәк. Кеше үсмәсә, су ничек әйләнә сазлыкка, шулай кеше дә укымаса, үсмәсә, аның суы чиста булмый. Шуңа күрә ул гел әйтә иде, кызым эшләргә кирәк, укырга кирәк. Мин разалык бирдем,
кафедрага укытучы булып килдем Казан педагогия институтына, студентларга укыта башладым. Мине чакырдылар аспирантурага, сайлап алдым тема. Мәскәүдә диссертация якладым. Аннан соң тагын инде икенче этап, ул докторский диссертация. Укытучы шулай инде, ул гел укый. Хәзер дә, менә бүген дә Бөтен укытучылар укый дип әйтә алмас идем. Чын укытучы укый. Үз өстендә. Чын укытучы укый. Укытучы һөнәрдән дә кагылмыйдыр. Теләсә кайсы һөнәрдә һәр вакытта да үсештә булырга кирәк. Һәр һөнәрдә, һәр профессиядә кеше үсәргә тиеш. Врач син, укытучы син, инженер син. Син укымасаң, кызыклы кеше булмыйсың. Әлбәттә, бүгенге көндә динамик рәвештә үсә торган шундый заманда яшибез без. Кичәге уйлар инде бүгенге көнгә искерә. Шуңа күрә, әлбәттә, һәр вакыт үсештә бара кирәк. Әлбәттә, уку эш аңлашыла. Менә әйдәгез әле сезнең шәхси тормышыгыз турында да бераз сөйләшик әле. Әлбәттә, шәхси шикләре бар, ләкин шулай да мин кайбер сорауларны бирмичә булдыра алмам. Беренче мәхәббәтегез турында сөйләгез әле. Минем беренче мәктәп. Коллегаларыгыз, укучыларыгыз инде хәзер тагын игътибар белән тыңлыйлардыр сезне. Мин беренче мәхәббәтемне мәктәптә очраттым, 6 класста, 6 сыйныфта. Без бер класста укый идек. Ул миңа дәрестә хат язып җибәрде. Шуннан соң без дуслашып киттек. Әмма ләкин мин бит әни кызы иде. Мин кайтып әнигә сөйләдем. Әни әйтте, бик әйбәт, дус булыгыз. Әмма кызым башта укырга кирәк. Аннан соң тагын 10 класста ул егет минем яныма килде. Үзенең мәхәббәтен белдерде. Әнинең күрәсе килә иде, кызын студентка буларак. Ул әйтте, мәктәпне бетергәнче бернинди очрашу юк. Менә мәктәпне бетергәч очрашырсыз. Мин әйттем ул егеткә, мин сиңа үз сүземне, үземнең хисләремне әйтермен мәктәп бетергәч. Менә безнең инде мәктәп бетте. Мин инде укыдым. Минем шул хәтле институтка керәсем килде. Чыгарылыш кичәсе, беренче медленный танец. Акбию. Беренче акбию. Музыка уйный. И минем яныма килә ул егет. Чакыра мине биюгә. И сорый, ну ничек? Кара синең дисезләр. Синең ничек җавабың? Мин әле башта оныткан шикелле булдым, әйтәм, нинди җавап. Ну менә бит мин синнән сораган идем теге елларны. Синең минем белән очрашасың киләме? Синең миңа карата хисләрең бармы? Менә хәзер мин синнән шуны сорыйм диде. Мин әле дә хәтерлим менә шушы хисләремне. Эссе булып китте. Аннан соң салкын булып китте. Аннан соң тагын эссе булып китте. Менә шуннан без очраша башладык. Аннан соң ул армияга китте. Мин студент булдым. Мин аны көттем. Өйләнештек. 6 класстан башлаган мәхәббәт. 6 класстан. 2 балабыз туды, бер кыз, бер малай. Исеме ничек? Мөнир. Без гел бергә идек. Ир хатын, дуслар, хәтта аның якын ир дусты да, наверное, мин идем. Ул миңа шундый мужская дружба диләр бит, мужская тайна. Шуларны да сөйләйде. Шул кичкенәдән бергә булгангадыр инде. Бер класста булдык бит. Әмма шул язмышлардан, ачы язмышлардан узып булмыйдыр. Бәлки минем шулай күрәчәгем шулай булгандыр. 49 яшендә иптәшем үлеп китте. Мөнир. Ул авырып йөрдеме, яисә кинәт кенә булдымы ул? Ул бик шундый бер аның сәерлеге бар иде инде, шулай дип әйтәсе булса, гадәте бар иде. Аның әнисе бик яшьтән үлде. 25 яшендә Мөнирнең әнисе вафат булды. Мөниргә ул вакытта яшь ярым иде, аның апасына 4 яшь иде. Шул 2 баласын калдырып, Дамира әни үлеп китте. Ул заманда инде 60-нчы елларда ничектер менә шулай булган инде, теш врачына барып, теш алдыртып, заражение крови киткән. Карасин. И ул үлгән. Врачлар аны коткарып кала алмадылар. Мөниргә аны әйттеләр. Әниең шулай врачлар
үтерделәр әниеңне. Иә, врачлар аркасында үлде дип. Шуңа күрә ул шул хәтле кичкенәдән врачлардан курка иде. Менә хәтта гадәти хәл авырта, ул врачка бармый. Менә мин аны кулыннан тотып, бергә врачка барабыз. Әле больницага кертеп җибәрсәм, китә, кача. Мин аның белән керәм больницага, хәтта приемга керәм врачка. Врачка әйтәм, гафу итегез, менә мин монда гына утырып торыйм әле иптәшем белән, тормыш иптәшем белән. Менә шулай. Диләр психологик курку калган? Ие, калган. Менә кичкенәдән шуңа күрә балаларга әйтергә ярамый. Андый нәрсәне врачлар гаепле дип, врачлар үтерде әниеңне дип аларны әйтергә ярамый. Аның йөрәге авыртты, әмма ләкин менә шулай кардиологка барыйк, врачка барыйк дисәң, ул сүзләрне тыңламый иде. Юк. Кинәт менә инфаркт булып үлеп китте. Бик авыр булды. Җир аяк астыннан киткән шикелле булды. Шул хәтле авыр булды. Балалар кичкенә идеме ул вакыт? Балалар инде кичкенә түгел иде, әмма бер әниләргә бит әти кирәк. Әлбәттә. Малайга, улга әти кирәк бик. Алар бик авыр кичерделәр. Булат бик авыр кичерде, улым. Шул хәтле менә әтисе аңар шул хәтле авторитет иде. Бик авыр булды. Мин инде үземне ул вакытта хис иттем ак әби буларак. Нигә алай? Белмим, менә шул хәтле берничә сәгатьтә картайдым диергәме була. Бүтән тормышым минем балаларда, аныкларда, эштә булды. Бер нәрсә күрмәдем, бер нәрсә ишетмәдем. Миңа шул хәтле рәхәт иде. Мин уйлап та караганым юк иде. Тагын яңа тормыш башлануы мөмкин дип, яңа шәхес тормыш башлануы мөмкин дип. Менә тагын шул Зәмира ханым, сез әйттегез бит, язмышлар, әллә күктә язылгандыр инде ул рәсем, диме, ул язмышның рәсеме. Минем юлымда очрады яңа ир, яңа кеше. Аның да язмышлары яралы, минем дә язмышларым яралы. Бер-беребезне очраштык, таптык. Менә 5 елдан соң, ирем үлгәч 5 елдан соң мин кияүгә чыктым. Кайда очраттыгыз сез менә хәзерге бүгенге көндәге иптәшегезне? Менә миңа яшь вакытта шуны әйтсәләр, Резидә, менә син шулай 50 яшьтән соң кеше тавып, яңа хисләр кичереп, яңа гаилә башлап ибәрәсең дип, мин кычкырып килеп җибәрер идем. Ул мөмкин түгел дип. Була икән ул. Менә без бит кайсы вакытта карыйбыз сериаллар. Әллә инде ул безгә кинода фантастика булып күренә, әйме? Бармактан суырган шикелле сюжетлары. Юк, тормыш ул шул хәтле кызыклы нәрсә, шул хәтле төрле хәлләр була икән. Минем иптәш кызым бар. Ул шул хәтле минем тормышым белән яшәде инде. Миңа килгәндә күрде инде, мин гел эштә, арып кайтам, кызыма бала карарга булышам. Ул миңа әйтә, Резидә, картаясың бит, бетәсең. Мин әйтәм, без барыбыз да картаябыз инде. Юк, сиңа яңа тормыш башлап җибәрергә кирәк. Минер бит инде юк. Әйдә, кияүгә сине бирәбез ди. Мин әйтәм, ул мөмкин түгел. Мөмкин түгел. Менә бу Резидә, минем иптәш кызым. Ул да Резидә исеме? Ул да Резидә, ул шул хәтле актив. Менә Резидә мине кияүгә бирде. Ничек таныштыгыз? Тотып кына бирмәгәндер бит, менә син шуңа кияүгә барды дип. Ул мине сайтта регистрировать итте. Танышулар сайтында. Ие, танышу сайтында. Мин аңар әйтәм, миңа ярамый сайтта регистрироваться итәргә. Мине бит таныйлар. Минем бит студентларым бар. Алай бит булмый, Резидә. Син мин әйтәм, башың эшләмә синең юкмы? Ул әйтә, борчылма. Мин үзем беләм нишләргә. Ул исемемне минем үзгәртте. Алды минем әнием исемемне, Гөлширә. Ул әйтте, Резидә, әниең исеме сиңа бәхет киләчәк. Сайтта мин Резидә булмадым, мин сайтта булдым Гөлширә. И фотографиям булды минем бик нәни таный торган түгел. Менә шулай итеп сайтта ул мине регистрировать итте. Башта миңа филолог, педагог буларак ул миңа кызык иде. Ниндидер яңа кешеләр, яңа язмышлар. Мин хәтта уйладым, мин китап язармын дип. Пьеса язармын дип. Менә нигә кеше
сайтка керә. Нигә ул эзли? Бик кызыгаймы? Былай ингасан. Җавап таптыгызмы? Ни өчен Ой, эзли? анда шул хәтле моны аерым бер программа алып барырга була. Сәмирә ханым, менә Шулай да. андагы типаж, менә ирләр типажы. Кемгәдер күңелсез, шуңа керә сайтка. Кемдер дөрестән табасы килә үзенә тормыш дусты. Кемдер әзрәк сәер, чисти җиңелрәк башлары. Кемгәдер шундый сәяхәт, приключение кирәк. Мин буларны укыдым, материал җыйдым, мен әйтәм, ярар, вакыт булганда язармын. И иптәш кызыма әйтәм, Резидә, мин чыгам бу сайттан, булды, минем вакытым юк, минем студентлар, фән эшем. И инде чыгам дигән көнне миңа шул сайттан язып җибәрде хат бер ир кеше. Ул язды бер сорауга җавап. Анда бит анкета тутыралар. Анкетада бер сорау. Син укырга яратасыңмы? Китаплар яратасыңмы? И бик күп ирләр язалар, яратмыйм укырга. Укыйсым килми. И менә бердән бер ир зат булып, ул язды, китапсыз тормышымны күз алдыма китермим дип. Без аның белән язылыша башладык. Аннан соң сырады рөхсәт шалтыратырга, аннан соң очрашырга. Миңа бик кызык булды ул кеше. Искиткеч. Ул мин укыган китапларны укыган. Аның фикерләре шул хәтле миңа якын. Ул профессия буенча профессиональный спортсмен, ләкин шундый зыялы гаиләдә туган, әтисе язучы, гаиләдә бик күп китаплар, библиотека, и спортсмен булса да, ул бик күп китаплар укыган и укый. Менә шулай итеп, аннан соң мин аны балаларым белән таныштырдым. Аның да балалары бар. Ул да мине таныштырды кызлары белән. Аннан соң никах укыттык. И менә 3 ел без аның белән бергә. Ханалла. Китапка булган мәхәббәт сезне таныштырды, якынайтты. Мин сезне тыңлыйм, барбер сезнең күбрәк миңа калса бу сайтта утыру, нинди дә булса үзеңә тиң яр эзләүдән дә бигрәк язмышлар профессиональ күзлектән ниндидер бер эзләнү булган. Әйтәм бит, менә Алла Бу бирсә, драматургларга пенсияга чыксам, жә Камал театры өчен, жә Тинчурин театры өчен бер пьеса язырмын. шул бик кызыклы тема чыннан да, шулай димме? Бик кызыклы. Әйтәм ич, менә бик озак сөйләргә була. Анда искиткеч. Анда бик күп ир затлар, авылда үскәннәр, авылда туганнар, үзләренең тормыш кешеләрен ишратмаганнар. Шулай бит инде авылда, менә бик күп бит анда шундый иләмәгән егетләр. Менә ул бит проблема. Алар шул хәтле эшчән, акыллы, искиткеч менә язмышлар. Бүген безнең әңгәмәдәшебез Резидә ханым Мөхәммәтшина, Казан дәүләт федераль университеты профессоры, доцент. Бик кызыклы әңгәмә бара безнең. Шуннан да мин соңгы көннәрдә Илсия Бәдретдинованың «Бәхетле булырга бер кайчан соң түгел» дигән җырын тыңлап бирим. Бу җыр инде колакка кереп аладыр, ләкин яңадан ачтым. Шуннан да әле бүген генә Шәһри Казан сайтыннан укыдым, 81 яшьлек бабай 64 яшьлек апаңа өйләнгән бит. Менә бит ул шуннан да кешенең тәнендә җаны бар икән, бер вакытта соң түгел үзеңнең икенче яртыңны дип әйтим инде, үз ярыңны очратып бәхетле яшәп бер вакытта соң түгел. Шуңа күрә әйтәсем килә, менә бу икенче тапкыр гаилә кору, шуннан да бу сезнең табышыгыз бит инде. Мөмкин бер иде 50 яшьтә менә булды, тормыш бетте дип туктап калырга. Шулай бит. Сез бик дөрес әйтәсез. Яңа тормыш булды бу минем өчен. Хәтта мине белгәннәр, минем дуслар, туганнар, мин бит инде башталарга сөйләмәдем менә. Танышкач, сөйләшә, йөрешә башлагач, ләкин алар миңа шундый карыйлар иде, Резидә, син бик үзгәрдең. Нишләдең син, косметолог, яңа косметологка бардыңмы, берәр витамин эчә башладыңмы? Минем үзгәргәндер инде. Күзләрем. Хатын-кыз эштән үзгәрә башлый. Ул бит күңел халаты. Син бит кемгәдер кирәк, сине кемдер ярата, кемдер сине көтеп ала эштән кайтканда. Минем ирем спортсмен буларак, ул минем тормышымны бик үзгәртте.
Мин бит филолог инде, гел теге китап белән, гел кагаз белән, компьютер белән, язу эшләре белән утыра идем. Кичкенәдән мин физкультура фәнен яратмый идем. Ул миңа аңлатты, синең ди культураң бик биек. Тел, әдәбият, мәдәният культураң, ләкин физик культураң синең юк ди. Ул физик культура ул кешенең тормышына бик кирәк. Уңай тәэсир ясый. Уңай тәэсир ясый. Нигә? Менә ул миннән гел сорый. Син бүген үзеңнең тазалыгың, саулыгың өчен нәрсә эшләдең? Мин гел тазалык, саулыкны көтә идем табиптан, дарудан. Менә мин бу даруны эчтем. Минем авырым китте, аякларым авыртмый. Ул әйтте, алай дөрес түгел. Кеше үзе бер адым, 2 адым, 3 адым эшләргә тиеш. Менә син бүген физкультура ясадыңмы? Син бүген ничә адым җәяү йөрдең? Ничә метр, ничә километр? Мин шул хәтле башта аптырадым бу сорауларга. Аннан соң аңладым, ул кирәк. Мин хәзер көн сайын иртә белән зарядка ясыйм, без бассейнга йөрибез, скандинавский ходьба белән йөрибез. Аннан соң мин шул хәтле үземә шаккаттым, мин инде физкультура яратмагач, курка идем инде бөтен аңдай әйберләрдән беркайчан да йөрми идем. Менә 50дән арткач, 54 яшемдә байдаркаларда утырып, Мари елгалары белән сплавляться иттек майда. Уйлап карагыз әле сез. 18 яшьтә, миңа 18 яшьтә әйтсәләр, Резидә утыр байдаркага, менә шундый елгалардан төшерсең дип, мин утырмас идем. 54 яшемдә мин утырдым, мин җиңдем куркуымны. Шул хәтле матур елга иде ул, Мария урманында шомыртлар чәчәге ата иде. Шомырт исе, матур чылтырап тора торган елга. Без байдаркаларда. Без берничә кеше идек. Без иң олы идек. Анда күбрәк 25-30 яшьлек яшьләр иде. Шул хәтле онтылмас тәэсирләр. Менә бит, мәйтәм, шул ук бер үк сүз, бәхетле булырга бер кайчан. Бер кайчан да соң түгел. 50дә дә, 60та да, 70тә дә. Бәлкем нашын тамашачыларыбыз утырадыр. Инде тормыш бетте, инде мин ялгыз калдым, инде дип, чыннан да бер вакытта да соң түгел. Ул бит ул кешедән дә кемдер әле ул теге дөньяны очратмаска да мөмкин, ләкин бу дөньяның, бу тормышның тәмен, ямен тоеп яшәр өчен шул ук байдаркага утырып, Мари урманнары буенча сплав ясар өчен дә бит аның өчен бит кем дә булса кирәк түгел, бар тик теләк кирәк, тормышка мәхәббәт кирәк, әлбәттә шулай. Гадәттә, менә миңа бер көнне Инстаграмда да шундый бер язу килгән иде, язган иде бер ханым. Ни өчен син күңел биреп эшлисең, чөнки синең күңелең тыныч. Әгәр дә күңелең тыныч түгел икән, кулдан бер эштә килми ул дип әйткән. Чыннан да аның сүзләрендә хаклык бар. Менә бу сезнең тормыш баскычларын үтүгез, югарыга менүгез, менә шушы фәнни хезмәтләр, алар өчен бәяләр, алар бөтенесе дә бит гаиләңдә тынычлык булу, күңел тынычлыгына шуннан килә бит ул. Әгәр дә гаиләңдә тынычлык юк икән, ул күңел биреп эшләп тә булмыйдыр миңа калса. Шулай Замира ханым. Бит фәнни эшләр, алар таләп итәләр бөтен күңелеңне, бөтен кешеңне бирүне. Гаиләдә тынычлык булмаса, син аны булдыра алмыйсың. Минем тормышымда очрады шундый бер шәхес, академик Меджа Валентиновна Черкезова. И ул миңа тәкъдим итте шундый кызыклы тема докторский диссертация өчен. Диалог культур. Рус һәм татар, төрек һәм славян, ислам һәм христиан мәдәниятләренең чагылышлары. Ул әйтте, мин шул хәтле озак көттем сезнең шикелле кешене ди. 2 телле, 2 мәдәниятле кеше. Менә русча әйткәндә билингвальная, бикультурная личность. Хәтта мин үземнең китапларымда биментальная личность әйтәм. Ментальность бит инде ул халыкның жаны. Бер яктан 2 жан була алмый кешедә. Бер генә жан була ала. Син ләки
я татар, я рус. Ә менә мин үземне бименталь, билингваль, бикультур шәхес дип саныйм. Миңа рус мәдәнияте дә бик якын. Татарныкы да. Мин искиткеч яратам рус җырларын. Татар җырларсыз яши алмыйм. Рус әдәбиятында, татар әдәбиятында әйбәт беләм. Библияны да беләм, Коранны да беләм. Шулай итеп, мин шундым яңа материалга, язып чыктым китап. Ул китап бик заманага кирәк булды. Безнең республикада 90-нчы еллардан соң татар гимназиялары, татар мәктәпләре ачылды. Татар теле укыта башланды бөтен уку йортларында. Шул диалог культурга терәк булып. Шуңа күрә фәнни конференциялар, диалог культур ул проблема бик кызыксындыра торган Европада. Шуңа күрә мин бик күп университетларда чыгыш ясадым лекциялар белән. Япониядә булып кайттым, Германияда, Швециядә, Австриядә, Кытайда шушы темалар белән чыгыш ясадым. Ул шул хәтле искиткеч тема. Дөнья шул хәтле күңелсез булыр иде, ямсыз булыр иде, бер төрле чәчәкләр генә, бер төрле агачлар гына үссә. Тормышның бөтен яме, безнең җирнең яме төрле чәчәкләр булу, төрле телләр, төрле мәдәниятләр булу. Шуңа күрә минем эшләрем ничек саклап каларга мәдәниятләрне, телләрне. Шул сорау бирәсез. Ничек саклап калырга? Нәрсә эшләп була бүгенге көндә? Бүгенге көнне кешеләр белән эшләргә кирәк, яшьләр белән эшләргә кирәк. Менә үзем бит мин үстем совет чорында. Мин укыганда, мин Казан мәктәбен бетердем. Безнең татар теле юк иде мәктәптә. Укытмый иде. Бик күп минем иптәш кызларым татар телен белмиләр иде. Мин бик рәхмәтлемен әниемә. Безнең гаиләдә гел татар телендә сөйләштеләр. Җәй көне авылга кайта идем. Авыл кызлары белән танышып, ел буе хат алыша идек. Мин татарча яза идем. Шуңа күрә бүген дә уятырга кирәк. Яшьләр татар яшьләрен. Менә ул шулай дип әйтәбез дә ул. Мин беләм, шулай авылда яшәүче татар гаиләләрен. Алар саф татарча гаиләдә сөйләшә, балалар өчен сөйләшә. Мәсәлән, минем шул туганнар арасында да бар. Алар урысча яхшылап сөйләшә белмиләр. Беләләр инде, әлбәттә. Әйтәсем килә инде ул монда кирәк чакта гына, сорау булганда гына урысча. Гадәттә, нигездә татарча сөйләшә. Гаиләдә балалар сөйләшмиләр татарча. Югыйсә алар белән бердә урысча сөйләшеп утырмый бит. Ул зур хата. Ул шул хәтле зур хата. Хата нәрсәдә соң монда? Алар бит татарча сөйләшә, ә балалар сөйләшми. Аларга әйтеп торасың татарча, алар сиңа урысча җавап бирер. Менә әйтәләр, менә гаиләдә сөйләшегез. Ул гаиләдә сөйләшеп кенә булмый. Мин бик күп беләм татар авылларында татарча сөйләшә торган гаиләләрдә балалар русча сөйләшә. Чөнки мәктәптә, кулда телефонда, гаджетлар, телевизор, алар бөтенесе дә урысча. Ну, менә мин хәзер бик шатланам Шаян ТВ программасы булганда. Менә минем анагам, ул шул хәтле замана баласы, робототехникаларны белә торган бала, ул Шаян ТВны карый, ул аңарашый. Аннан соң ул миңа килә икән, анагам, мин аның белән русча сөйләшмим, мин аның белән сөйләшәм татарча. Ул миңа ошар өчен ишекне ача да, "Дәвани, мин татар" дип керә. Мин әйтәм, улым, син татар, без татарлар. Татар әкиятләрен сөйлим. Татар спектакльләренә йөрибез. Курчак театрында, Галиаскар Камал театрында, Кариев театрында. Бик күп тора гаиләдән. Аннан соң беләсезме, кирәк гаиләдә горурлану үз телең белән. Безнең бит шул хәтле матур тел татар теле. Искиткеч. Мин менә яшь гаиләләр белән сөйләшкәндә мин әйтәм, менә алар татар телен өйрәнәселәре килми мәктәптә. Мин әйтәм, ярар. Сез бу мәсьәләгә икенче яктан карагыз. Телләр ул тренажер. Баш өчен, мышление өчен тренажер. Рус теле славян телләренә туры килә. Ул баш миенең бер өлешен үстерә.
Ия, ул баш миенең бер өлешен үстерә. Инглиз теле, герман телләре икенче өлешен, татар теле, төрек телләре ул өченче өлешен. Ничек күп телләр шул хәтле бала зыялый булып үсә. Менә без бит җөрибез фитнес клубларга, без бит тренажерлар белән кулланабыз, кулларны, аякларны кичәйтергә име, шул хәтле башны да гел тренировать итеп торырга кирәк. Гел баш белән, баш мие белән эшләргә кирәк. Шуңа күрә телләрне өйрәнергә кирәк. Мин яшьләргә әйтәм, сезгә мәктәп бирә акчасыз, бушка төрек теле тренажеры. Нигә сез аннан баш тартасыз? Файдаланмыйсыз. Татар телен өйрәнсә, аңар төрек телен өйрәнергә асат була. Кем белә, хәзер бит төрекләр белән безнең шул хәтле мөнәсәбәтләр яхшы, арта, яңа фирмалар, заводлар төзибез. Бәлки сезнең балагыз эшмәкәр булыр, инженер булыр, аңар шул хәтле төрек теле кирәк булачак. Татар телен белсә, аңар төрек телен өйрәнү шул хәтле асат була. Шуңа күрә яшьләргә аңлатырга кирәк. Аңлатырга кирәк. Менә без әйтәбез, Кембридж мәктәбе, Бала-Сити. Мин ул мәктәптә фәнни җитәкче. Мин ул балаларны күреп үсәм. Алар 3 яшьтән төрле телләр өйрәнәләр. Татар, рус, инглиз, испан, кытай. Менә ул үскән балаларның иң зурлары хәзер 7-8 класста. Шундый кызык, менә алар кем булырлар? Кемдер бәлки әйтер, бик күп телләр өйрәнгәч, гуманитарий булыр инде, телләр белән эшләүче. Юк. Телләр өйрәнү ул арттыра, беләсезме, нинди сыйфатларны? Аналитика, логика. Ул балалар математика олимпиадаларында җиңүче, информатика олимпиадаларында җиңүче. Аларның шундый зур уңышлары робототехникадан. Шуңа күрә яшьләр өйрәтсеннәр балаларын рус теленә дә, татар теленә дә, инглиз теленә дә. Алар балаларына шул хәтле зур киләчәк ясыйлар. Миңа калса сезнең сүзләрегезне хәзер зур калын шрифтлар белән тамашачыларыбыз язып алырга тиеш. Чөнки бик файдалы мәгълүмат, мин үзем менә ни кеше буларак сезне тыңлап утырам, күңелемә салып барам. Чыннан да бик файдалы мәгълүмат. Гомумән тәрбия вакытында без бит күбрәк бирәбез. Өсте бөтенме, чистамы, тамагы тукмы гына дибез. Ләкин бит әле ул тәрбия киләчәктә баланың тамагы тук булсын өчен, өсте бөтен булсын өчен, нәкъ менә хәзер шушы телләр үстерүгә һәм гомумән мозгны, баш миен үстерүгә зур көч куярга кирәк. Минем кызым мәктәпкә барыр вакыт җиткәч, без инде иптәшем белән уйлаган идек, аны инглиз мәктәбенә бирергә. Без бит инде Казан балалары, Казан мәктәбе бетергән, аңлыйбыз, киләчәккә кирәк инглиз теле. Ләкин әнием мәрхүм бирдертмәде инглиз теленә, бирдертте татар мәктәбенә, Шахабуддин Мәрҗани исемендәге 2нче гимназияга. Минем кызым, улым 1нче класстан 1нче класска хәтле бөтен фәннәрне татар телендә өйрәнделәр. Без аларга булыша алмадык, безнең алай татар телебез камил түгел иде. Математика, физика, химия, бөтен фәннәр татар телендә иде. Мин бик шат. Минем 2 балам да татар мәктәбен бетергәнне. Аларның камил татар теле, әдәбият татар теле икесенең дә. Рус теле, инглиз теле, кызым хәтта гарәп телен белә, искиткеч. Ул аларга булышты гомер буе. Аннан соң кызым татар мәктәбен бетергәч, кирде Казан университетына рус филологиясына. Менә кайсы кеше әйтә, сез әйтәсез бит, апалар телләрен буза-буза балалар белән русча сөйләшәләр. Мин аларны аңлыйм, алар балаларга зур киләчәк телиләр. Имеш балалары рус телен әйбәт белсеннәр, экзаменнарны әйбәт биреп чыксыннар. Рус теле бер әйбәт булачак. Без бит Рәсәйдә яшибез. Менә татар теле югалачак. Шуңа күрә мәктәптә татар телен өйрәнергә кирәк, гаиләдә татарча сөйләшергә кирәк. Күп телләр булса, шул хәтле бала зыялый. Татар теленә карата булган бүгенге вазгыять сезне борчыймы? Борчый шул хәтле борчый. Мин
кичә студентлар арасы алдында лекция укыдым. И шул лекцияны мин башладым. Рәхимбайның бар видеосюжеты, сез аны карагансыздыр. Карадым, әй. Шундый фантастик сюжет. Башта кыймаклар пешерәләр, аннары күзлекләрен Аннан салып. соң без аңлыйбыз, татар теле беткән, татарлар юк, алар планетада уже юк. И шуңа күрә татарның мәдәниятен белер өчен 3D формат, наушниклар киеп, гаилә карап утыра. Ул шул хәтле зур тәэсир студентларга калдырды. Шуны карагач, шул хәтле бер пауза булды, шундый озын пауза. Мин студентлардан сорадым, бу фантастика или фантастика түгелме? Саклап калып буламы телне? Или юкмы? Гаяз Исхаки да язган бит үз китапларында. Бетә татар теле дип. Шул хәтле безнең аннары соң дискуссия китте. Мин алардан сорадым, ни эшләргә кирәк? Кемнән тора бүген телне саклап калуын? Алар барысы да бергә җавап бирделәр. Бездән тора, менә миннән, сездән. Менә һәрбер татар кешесе үзеннән сорасын. Ни эшләдем мин бүген телем өчен? Саклап калды. Здравствуйте дип исәнләштемме? Исәнмесез дип исәнләштемме? Ничә минут мин татарча сөйләштем? Балаларым белән сөйләштемме татарча? Анакларым белән сөйләштемме? Шүрәле турында сөйләдемме? Су анасы турында сөйләдемме? Безнең бит әле шул хәтле зур мөхит. Без бит шушы әкиятләрне, җырларыбызны тапшырырга тиеш. Әлбәттә. Уйланырга урын бар, әлбәттә. Бар. Уйланырга урын бар. Без сезнең язмышыгыздан хәзер без инде милләт язмышына кирип киттек. Милләтнең дә язмышы, ул язмыш, ул бар өчен, чөнки ул турыдан-туры безнең балаларның язмышына килеп бәйләнә. Бу язмышлар милләт язмышы һәм шул милләт йөртүче халыклар язмышы һәм шуннан бәйләнә кешеләр язмышылар бөтенсе дә бик тыгыз бәйләнгән. Бүгенге матур эчтәлекле әңгәмәгез өчен зур рәхмәт сезгә, Резда ханым. Менә сезне тыңлап, бүгенге тамашачылар да һәм хәтта мин үзем онытылып, эштә икәнне онытып, үземә бик күп файдалы мәгълүмат алдым. Әни буларак та, шушы милләтнең бер вәкиле буларак та, һәм гомумән кеше буларак та чыннан да бәхетле булырга бер кайчан соң түгел, милләтне саклау безнең төп бурычыбыз. Һәм инде әлбәттә бала тәрбиясендә гаилә бик зур роль уйный дигән үземә нәтиҗәләр ясадым. Рәхмәт сезгә. Сезгә рәхмәт. Әңгәмә өчен тамашачыларыбызга ахырда нәрсә әйтерсез икән? Бүген бик күп мәсьәләләр күтәрдек, бик күп сораулар күтәрдек. Алар барысы да бәйләнгән язмышка, бигрәк тә хатын-кыз язмышына. Хатын-кызлар, алар бик көчле. Ярты кешен дә хатын-кыз күрсәтә алмый бу тормышында. Файдаланмый. Ярты кешен дә файдалана алмый хатын-кыз. Шуңа күрә белегез үзегезнең шул хәтле көчле икәнегезне. Бәхетле булырга курыкмагыз. Бер кайчан да бәхетле булырга соң түгел. Тормыш шул хәтле ямьле, шул хәтле тәмле тормыш. Менә шул тормышның тәмен белеп яшәргә телим мин сезгә, ханымлар, апалар. Мин дә сезнең теләкләрегезгә кушылам. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, чыннан да һәр көннең тәмен, ямен белеп яшәгез. Безнең белән булганыгыз өчен сезгә дә, Резда ханым, сезгә дә, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, зур рәхмәт. Тагын бер атнадан очрашырбыз. Исән-сау яшәгез, сау булыгыз. Сау булыгыз.